Алдагы котлау сәламен без зур Чиркли авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 2-5ле юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Али Ибрагимович Шарипов каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны кызы Мәрьям, кияве Ринат, оныклары Нурсина һәм Камилә котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Кабатланмас юбилеең котлы булсын. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Кызларда кушлар язмышлары. Шуңа да үсеп җитеп мин читкә, Мәскәүгә китеп бардым. Әти-әниемне бәхетле кылып, аларга 2 онык бүләк иттем. Йоракларда яшәсәк тә без элемтәбезне өзмибез. Еш кына туган якларга кунакка кайтабыз. Әткәй оныкларын үлеп ярата белүче, аларга иркә наз бирүче бабай да. Шуңадыр, оныклары да аңа бик тартылалар. Сөеклебез, барысы өчен дә сиңа олы рәхмәт. Әле озак еллар шушы килеш, мунчаң яккан, капкаң ачкан, ә йөзең елмайган булып торсын. Әнкәйнең олы таянычы булсын, кадерлебез. Әти булган өйнең нигезе нык, табыны да һәрчак түгәрәк. Пар канатлар сыйпап үстергәнгә күңелләрдә оча күбәрәк. Гырурланып сыкланамын, әти, син үрнәк тә миңа, терәк тә. Әнием һәм син тамыр җәйгән 2 чәчкә минем йөрәктә. Әнием белән мине кадерләп үстердегез. Белемле булырга, шәхси тормышка аяк басарга булыштыгыз. Эшләгән изгелекләрегезнең менә белән кире кайтуын телим. Киләчәктә әни белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Котлы булсын юбилеең, әткәебез, тигез булсын тормыш юлыгыз. Йөрәктәге кайнар хисләр белән иң матур җыр сиңа юллыйбыз. Менә шундый җылы, олы мәхәббәт белән сугарылган теләкләрне сезгә, Али Ибрагимович, Мәскәү шәһәреннән балаларыгыз җиткерәләр. Аларның теләкләре тормышка ашсын иде. Бәйрәм көне генә түгел, бар гомерегездә бәхет, шатлыкта үтсен. Ә алдагы җырыбыз сезнең юбилеегызны тагын да матурлап җибәрсен иде. Туган көн була, елга бер шатланыйк, көлик әле. Ходай биргән бу гомернең кадерен белик әле. Туган көн була, елга бер шатланыйк, көлик әле. Ходай биргән бу гомернең кадерен белик әле. Җиһанда матур, дөнья тигез төп түгәрәк. Сәламәтлек һәм бәхет телик, без әтиемә бергәләп. Без әтиемә бергәләп. Туган көн була, елга бер шатланыйк, көлик әле. Ходай биргән бу гомернең кадерен белик әле. Туган көн була, шатланыйк, көлик әле. Ходай биргән бу гомернең кадерен белик әле. Чын дусларың булсын яныңда, туганнарың тик зурласын. Эшләрең гел алга барсын, авырлыклар булмасын. Авырлыклар булмасын. Туган көн була, елга бер шатланыйк, көлик әле. Ходай биргән бу гомернең кадерен белик әле. Туган көн була,